أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр. Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен һәммәбезгә дә. Пәйгамбәребез саллаллаһу бу дөньяда яшәгән вакытта ничек яшәргә кирәклеген өйрәтеп безгә сөйләгән хәдисләреннән берсе Иза гамилта сәйәтән фатбухха хәсәнәтән тамхуха. Ягъни, әгәр дә син бер төрле явызлык гөнаһ эшләдең исә, тиз арада артыннан бер изгелек эшләп куй, ди. Шушыны аңлаган рәвештә тиз арада изгелек, яхшылык эшләп куй. Шушы гөнаһыңны, ялгышлыгыңны, кимчелегеңне каплар өчен. Тәмхуһа. Ягъни тәмху дигән сүз каплый торган дәрәҗәдә. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзе дә Коръәни Кәримдә безгә мөрәҗәгать итә. Фәнубәддилүс сәйәте бил хәсәнәт. Берәр төрле гөнаһларыңны, әгәр шуның артыннан бер изгелек эшләсәң, без шушы хәсәнәт белән, изгелек белән каплап куябыз, ди. Ягъни аны җомабыз, аны юкка чыгарабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу башка хәдисләрендә дә, әгәр дә ничектер ялгышлык белән бер төрле начарлык, явызлык, яманлык эшләдең исә, бик каты үкенеп, шушыларга пошынып, тизрәк изгелек эшлә. Изгелек эшләдең исә, тәүбә кылып, әлбәттә, истигъфарлар сорап, изгелек эшләдең исә, Аллаһ Субхана Тәгалә шушыны каплый, юкка чыгара. Иллә мәгәр, әгәр дә шуны дәвам итмәсәң. Дәвам иттең исә тагын явызлыгыңны һәм шул рәвештә бу дөньядан киттең исә, Аллаһ сакласын, аннан соң Аллаһ Тәгалә синең бөтен начарлыкларыңны каршыңа китереп куячак кыямәт көнендә. Бу очракта Бүгенге көндәге менә теге бер кайбер сүзләр бар. Кеше начарлык эшләп йөри, йөри дә, дингә килә дә, ниндидер әзрәк изгелек эшләгән була да, имештер, шуның белән каплый, кая китсен инде ул аның начарлыклары диләр. Китә ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә. Әгәр дә идә амилтә сәйәтән. Бер төрле явызлык эшләдең исә, начарлык эшләдең исә, фатбахва шушнарга артыннан бил хәсәнә, ягъни хәсәнәтән. Шушыны тизрәк хәсәнәт белән эшләп, күркәмлек белән каплап куй. Тамхуха, югалта ул аны ди. Шулай ук без дә сөртәбез ди Аллаһ Тәгалә әйтә, аның начарлыкларын. Әгәр дә кеше ихластан изгелек эшләргә тотынды исә, элеккеге вакытында нәрсә булуына карамастан, Аллаһ Субхана Тәгалә аны күркәмләндерә, үзенең дусларыннан кыла. Әнә әүлияуллаһ дип әйткәндә дә, әлләзина ястагфирун Аллаһ, Аллаһ Тәгаләгә истигъфар кылалар алар, әүлиялар, Аллаһ Тәгаләнең дуслары. Ва ябудунаху, һәм аларга гыйбадәт кылалар. Истигъфар кылганнар соң. Менә шулар аның дуслары ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни син нинди генә начарлык эшләсәң дә, нинди генә кабахәтлеккә төшсәң дә, әгәр дә син аны аңладың да һәм шушының артыннан изгелек эшләдең исә, Аллаһ Субхану Тәгалә шатландырып тора, мин гафу итәм ди, мин юкка чыгарам ди. Ниндидер бер бәндә хәзер сөйләнә башлады исә, кая китсен ул, бер кая китми дигән булып, ул үзен, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә дәрәҗәсенә күтәргән булып санала. Син кем булдың, мәсәлән, бер кеше начарлык юлында йөргәндер, бәлки, адашып, ат, дүрт аяк, ул да абына. Атның дүрт аягы була торып та абына. Адәм баласы Хуликал инсаны загифан, ягъни зәгыйф, көчсез иттереп яраттык адәм баласын ди. Ул гаҗулән, ашыгучан иттереп яраттык, ашыгучанлык белән дә, үзенең зәгыйфлеге белән дә, үзенең ниндидер нәфсенә бирелеп китеп тә, ниндидер бер начарлык Кимчелек, хата, ялгышлык, гөнаһ эшләп куерга мөмкин. Ләкин Аллаһ Субхана Тәгалә форсат бирә. Сез бөтенегез дә ялгышасыз, бөтенегез дә начарлык эшлисез, бөтенегез дә кимчелекләрегез бар, кимчелексез кеше юк. Бөтенегезгә, бөтенегезгә дә бер форсат бирәм, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Фанубәддилү сәйәт бил хәсәнәт. Без ди шушы изгелек кылганнарыгыз белән булган бөтен гөнаһларыгызны каплап куябыз ди. Аллаһ Тәгалә үзе әйтеп торганда, бер кеше икенче кешенең, ә, беләм мин аны, ул шулай иде, ул болай иде дип әйтүе Аллаһ Тәгалә дәрәҗәсенә үзен күтәргән булып чыга һәм бу үзен Аллаһ Тәгалә дәрәҗәсенә күтәргәч кем була? Фиргаун дәрәҗәсендә була. Фиргаунны Аллаһ Тәгалә безгә бер гыйбрәт иттереп күрсәтте. Фиргаунның хәтта тәүбәсен кабул кылмадым ди. Суга батырып үтердем ди. Үзен Аллаһ Тәгалә дәрәҗәсенә күтәргәч. Шуңа күрә без бер-беребез турында бер дә әйтмибез. Әгәр дә кеше килгән, изгелек кыла икән, әгәр дә ул намазда икән, әгәр дә ул ураза тота икән, әгәр дә ул кешеләргә садака белән э, шушылай йөри икән, әгәр дә кешеләргә җылмаеп изгелек эшләргә тырыша икән, бөтен кушкан әдәпләрне, фарызларны, сөннәтләрне үтәгәннән соң әдәпләрне үти икән, без аны әлбәттә изге кеше дибез. Бөтенесен онытыгыз, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә. Аллаһ Тәгалә чөнки онытырга куша. Әгәр дә син явызлык эшләдең, хата эшләдең дә, оныт, изгелек эшли башла. Әгәр дә безгә шушылай форсат бирелмәгән булса иде, бу дөньяда яшәүнең мәгънәсе юк бит. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә шушы хаталарыбызны, гөнаһларыбызны капларлык дәрәҗәдәге изгелек эшләргә форсат бирмәгән булса, бу дөньяда нәрсәгә яшәргә җибәргән икәнлеген аңламас идек. Бу дөньяда бит бары тик шушы сынау, имтихан мәйданы икәнлеген аңлыйбыз. Адәм баласы тумыштан башта мүкәйләп йөреп, әнә әти-әнисе әйтеп торса, анда барма пешәсең, монда барма, утка бармагың тыкма, бармагың пешерәсең, тегендә барма киселәсең, моны авызыңа капма, монысы шушылай үзеңә зарар китерер. Тегендә кешегә начар сүз әйтмә дип, аннан соң үсә башлагач, кешенең әйберенә тимә, кыйнарлар, ачуланырлар, төрмәгә утыртырлар, Алла сакласын дип, әти-әни шушылай, шушылай тәрбияләп килә бит. Дөньяда безне шушылай тәрбияли, тәрбияләде. Агач та әнә башта яшел бер чыбык булып чыга. Яшел чыбык булып чыккач, әкрен генә үсә, үзенең кәүсәсендә ныгый. Шушы кәүсәсе зураеп китеп, ул җимеш, алма бирер дәрәҗәгә җитә. Ягъни өлгереп җиткәч кенә җимешен бирә. Шушы агач өлгереп җиткәч ничек җимешен биргән кебек, адәм баласы да өлгереп җиткәч җимешен бирә. Ягъни рухани киңлеге була, руханияте үсә. Рухи дәрәҗәдә бөек бер инсан була. Шушының өчен тәрбияли. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә ике-өч җирдә әйтә. Намхулла, Аллаһ Тәгалә сөртә сезнең сәйәтә бил хәсәнәт ди. Сезнең барлык булган гөнаһларыгызны үзегезнең аның артыннан кылган гөнаһ э, хәсәнәт белән, изгелек белән эшләгән шушы әҗер савапларыгыз белән каплый ди. Шатландыра мөмин мөселманнарны. Гыйбадәт кылыгыз, ди. Аллаһ Тәгаләгә инаныгыз, Аллаһ Тәгаләне таныгыз. Аллаһ Тәгаләне таныганнан соң аның бар икәнлеген, бер икәнлеген, ул бөтен нәрсәгә кадир, кодрәтле икәнлеген белгәннән соң истигъфар кылыгыз. Истигъфар кылып, ягъни гафу сорадык та тәүбә кылыгыз, ди. Бүтән аны эшләмим дип, ди. Шуннан соң пошына-пошына, ягъни кайгыра-кайгыра Шушы эшләгән кабахәтлек, ниндидер явызлык, гөнаһ, кимчелек, хата өчен, Я Раббым, изгелек белән эшлим, шуны кабул ит, кабул ит әле дип изгелек эшлисез, мин сөртәм ди шуның белән. Шушы изгелегегез белән бөтен тормышыгызны сөртәм ди. Фузайл ибн Ияз олы әүлиялардан, табигыйннардан булган, олы галимнәрдән булган кеше. Юлбасар булып йөри. Юлбасар булып йөри, йөри шулай Аллаһ Субхана Тәгаләнең бер нуры күңеленә керә. Нуры күңеленә кереп шушы ничә ел юлбасарлыкта йөргәнгә күрә гомере буенча кергән бөтен малны халыкка тарата торган була. Аныңча юлбасар, баш карваннарны талап йөргән кеше, кешеләрнең малларын үзләштереп йөргән кеше шуннан үлгәнчә гомеренең ахыргы секундына кадәр бөтен нинди генә мал керсә дә халыкка тарата торган була. Олы дәрәҗәдәге галим, олы дәрәҗәдәге аллият, Аллаһ Тәгаләнең дусты, әүлиясы була. Югары дәрәҗәдә. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә форсат бирә безгә дә. Һичбер кемгә, һичбер кемгә дә килешмәс бер кешенең кимчелеге була торып та, кайчандыр яшь вакытында, Ниндидер башка вакытта. Аннан соң ул изгелек юлына килеп басты да һәм изгелек кылып йөри икән, ул кешенең үткәнен тикшерергә беркемнең дә хакы юк. Бары тик Аллаһ Субхана Тәгалә генә хаклы. Теләсә, ул аны искә төшерә, теләмәсә, искә төшерми. Кыямәт мәйданында да әнә Дакаикыл әхбар китабында укыдык бит, Җамигыс Сәгыйр Суюти хәдисләреннән. Бер кешегә Гамәл дәфтәрләрен китерерләр, ди. Гамәл дәфтәрен ачыр да укый башлар. Андагы явызлык, андагы кабахәтлеге, андагы гөнаһы, җылый-җылый укыр, оялып бетәр. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, ә хәзер китапның тышкы ягын укы, ди. Тышкы ягында караса, гел изгелеге, гел изгелеге. Бактың исә, күрдеңме, ди Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Эчке ягындагысын син үзең генә күрдең, кыямәт мәйданында мәхшәрдәге халык күрмәде, тышкы ягындагы изгелегеңне генә карап тордылар, ди, гамәл дәфтәреңдә, ди. Шуңа күрә мин телим, ди, аның, әгәр дә изгелек кылган бәндә була икән, мин аның бөтен гөнаһларын юкка чыгарам. Тәүбә кылырга, изгелек эшләргә ашыгыгыз, ди. Идә амилтә сәйәтән. Әгәр дә бер явызлык, гөнаһ, ялгышлык, кимчелек кылдың исә, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, фәәтбәхһу хәсәнәтән. Аның артыннан хәсәнәт эшлә, изгелек эшлә. Бер кешегә кычкырдыңмы, гөнаһ эшләдеңме, кешене рәнҗеттеңме, тизрәк изгелек эшлә. Хәсәнәтән. Фәмхуһа, шуның белән каплап куя, ди. Ягъни Аллаһ Субхана Тәгалә шушындый бер зур форсат бирә безгә үзгәрергә, үзенең бер сөекләре булырга. Һәммәбезгә дә, я Раббым, һәммәбезгә дә үзеңнең сөекләрең булырга насыйп ит. Изге юлда йөреп, шушы юлдан аерылмаска насыйп ит. Сиратул мөстәкыймнән чыгарма. Сиратул мөстәкыймнән чыккан бәндәләргә дә, адашкан бәндәләргә дә туры юлга чыгарга тәүфик, һидаять бир, я Раббым. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.